Рәсәйдә бер иргә 7 хатын туры килә. Бу общий ирләрнең санын бергә алганда. Монда җәмәгать бөтен чирлесе, импотенты, наркоманы, алкашы, төрмәдә утыра торганы, бер-берсен ярата торганы, монда бөтенесе бергә кергән. Менә хәзер шушылар арасыннан нормальныйларын гына калдырабыз да, получается, бер иргә якынча бер 14 хатын туры килә. Кызык сиңа. Ярар берсе икенчесенә өйләнеп матур гына торалар диде. А теге 13-сенең нинди гаебе бар? Табигать үзенекен итә бит ул. Менә шуннан башлана аннары. Белмим, сезнең Уфада ничектер, безнең Казанда ярты Казан уже 30-35 яшендәге ыжгырып тора торган хатыннар, или тиз генә кияүгә барып кайткан, или бармыйча гына бәбәй тапкан. Да черта. Мин дә шулар янында йөрим бит хәзер, барып чыктык. И җыелышып утыра. Мин яңа ел алдыннан әзрәк дус кызлар белән җыелышып утырдык та, берсе сөйли, 40 тулды бу ел, 40. Әйтә бу. Девочкалар, әзрәк шампанский эчеп алды, күңел тигенең тел. Сөйли. Девочкалар, дим, я тут, знаете, мин решила. Хочу кияүгә чыгарга вообще. Зачем? Зачем? Шуның артыннан яраптан яракларга тырышып ашарга пешерне. И все. Я решила. Я замуж не выйду, ди. Решила она. Бәк чыгарые. Юк! Юк бит! Разбирать итеп бетергәннәр. Теше тырнагы белән ябышкан хатыны биргән дисең, бар. Тотып тор капчыгыңа бер почмакта. И бирмәсен дә. Безнең әби әйтә, бик бәләкәй чакта, әби тәүлегенә бер генә тапкыр сөйләшә. Әйтә, авызыңны ачып, ирләргә авыр сүз дәшәсең булма. Дефицитный товар. Һәрбер өйдә ис чыгарып йөрер өчен генә булса да, бер ират затын асрарга кирәк. Дәшмә ирләргә авыр сүз дия. Дәшәммесең? Все бүтән сөйләмим.